Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Сейшәмбе көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Бик җайсыз йөргәнмен. Машиналар тротуардан йөрергә мәҗбүр. Сидоровкада яшәүчеләр ишек алларына кирип булмый дип зарлана. Шәһәрдә йөрәк кан тамырлары авырулары кискенләшүе күзәтелә. Сәбәбе эссе һава торышында гына түгел. Ут белән сак бул, республикада югары класслы янгын чыгу куркынычы саклана. Шолу инспекторлары ил буенча көчлеләр рәтендә. Шәһәрдәшебез Эльвир Миниханов Мәскәүдән тагын җиңү белән кайтты. Бу ярышта 1200 метр йөгергә кирәк булды. 2 тапкыр огневой рубежда атырга кирәк булды. Машиналар тротуардан йөрергә мәҗбүр. Сидоровка бистәсендәге кайбер ишек алларына кирип булмый. Шолу ТВның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләребез шулай дип мөрәҗәгать итте. Алар С1203 йорты янын күздә тота. Юл булмагач машина йөртүчеләр тротуардан хәрәкәт итәргә мәҗбүр. Бу исә җәяүлеләр өчен уңайсызлыклар тудыра. Әлеге проблеманың шешелеше бармы? Хәбәрчебез ачыклады. С1203 йорты янында бүген Шаллы су каналы хезмәткәрләре эшли. Белорус тракторлары, экскаваторларда бирдә карап кына хәрәкәт итә хезмәткәрләр, ә җиңел машиналарга бөтенләй авыр. Экскаваторе тоже не очень там. Экскаватор белән дә әллә ни йөреп булмый. Бу чокырлардан ничек йөрисең? Әкрен генә карап йөрергә кирәк, башкача булмый. Явым-төшем булган очракта җәяүлеләр өчен дә проблемалар туа. Берничә метрга сузылган юлны узар өчен эшкә дә соңга калабыз диялар. Вот когда идем, всегда говорим: ой, какие тут дороги. Узган сайын юллар начар дип китәбез. Кунаклар килсә дә юлларга игътибар итә. Язын бөтенләй үтеп булмаячак. Грин урамы буенча урнашкан С2 йорты янында да юллар төзек түгел. Тәгәрмәчләре ватыла инде в основном. И все. Бик җайсыз йөргәнмен. А тут ямы невозможно. Бу чокырлардан карт әбиләр кибеткә дә бара алмый. Безнең подъездда 90 яшьлек әбиләр яши, алар йөри алмый. Шулай да шәһәрдәшләр Сидоровкада уңай якка булган үзгәрешләрне дә күрә. Быел 9-нчы мәктәп янында юлны төзекләндергәннәр, юл билгеләре урнаштырганнар. Юлларны яхшы башладылар. Юлларны һәр менә элекке вакытта андый ни хәлләр юк. Һәр менә әйбәт әкрен эшли башладылар. Без булган ишек алларында юлларны төзекләндерерләрме? Бу сорауны Комсомол районы хакимияте белгечләренә бирдек. Алар әлеге проблема хакында белә, юлларны төзекләндерү беренче урында тора дип белдерделәр. Районның торак коммуналь хуҗалыгы бүлеге башлыгы шәһәрнең башкарма комитеты җитәкчесенә бер тапкыр ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән инде. Бу проблеманы хәл итәргә депутатлар да алыныр дип уйларга җирлек бар. Республика күләмендә халыкны мобиль кабул итү пунктлары эшли башлады. Үзәккә үткән проблемалар хакында яшәүчеләр язма рәвештә депутатларга җиткерә ала. Микроавтобуслар Сидоровка бистәсенә 9 сентябрьдә киләчәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Җомга көне двигательләр заводында эш вакытында хезмәткәр вафат була. 20 яшьлек егет конструктив җаваплылыгы шикле җәмгыять хезмәткәре һава үткәргеч торбага төшеп китә. 20 метр бийеклектән ул бетонга егыла. Алынган җәрәхәтләрдән вафат була. Тикшерү комитеты эш урынында куркынычсызлык таләпләре үтәлмәү сәбәпле кеше үлеме килеп чыгу маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Хәзер суд медицина тикшерү билгеләнгән. Вакыйганың нечкәлекләрен ачыклыйлар. Тикшерү дәвам итә. Узган ел белән чагыштырганда быел инфарктлар санының 2 тапкыр диярлек артуы күзәтелә ди белгечләр. Бу берничә сәбәпкә бәйле. Беренчедән, шәһәрдә 70тән соң яшәү узынлыгы арта, йөрәк кан тамыры авырулары нәкъ менә өлкәннәрдә күзәтелә. Икенче сәбәп, авыруларны ачыклау мөмкинлекләре елдан-ел арта бара. Һәм өченчесе, бүгенгә актуаль сәбәп эссе һава торышына бәйле. Соңгы көннәрдә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү машинасы белән дача һәм якын тирә авыллардан килүчеләр саны арткан. Наши пациенты уезжают на дачу. Безнең пациентлар дачаларга китәләр, даруларын алырга оныталар. Саф һавада үзләрен яхшы хис итеп, препаратларны гомумән ишүдән туктыйлар. Йөрәк авырулы пациентлар табиб язып биргән даруларын бер көн калдырмыйча эчәргә тиеш. Препаратларны ишүдән бары тик табиб киңәше белән генә туктый алалар. Кискен ишәк авыруларына килгәндә исә җәйге эссе чорга карамастан хәл тотрыклы ди табиблар. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда пациентлар саны 5% арткан. Риск төркемендә 1 яшькә кадәрге балалар. Әлеге инфекциялар яшь организмда суны күп югалтуга китерә. Авырудан сакланыр өчен табиблар гади кагыйдәләрне үтәү хакында кисәтә. Ешрак кулларны юарга кирәк. Соңгы вакытта йогышлы авырулар хастаханәсенә мөрәҗәгать итүчеләрнең күбесендә сальмонеллез авыруы теркәлгән. По опросу наших пациентов
Пациентлардан сораштыру шуны күрсәтә. Салман Нелёс аларның көньякка ялга барулары белән бәйле. Озак вакытны поездда үткәрергә туры килә. Суыткычта сакланмаган продуктларны ашыйлар. Гади гигиена нормалары сакланмый. 12 августка кадәр республикада югары класслы янгын чыгу куркынычы саклана. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шәһәрдәшләргә ут белән сак булырга киңәш итә. Бакчачыларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искә төшерер өчен белгечләр Алма ширкәте бакчачылары белән очрашты. Правильно, во-первых, пользоваться с огнем. Ут белән сак булырга кирәк, чүп яндырырга ярамый. Кайберәүләр участокларында ук яндыра. Торакны һәм якыннарны уттан сакларга кирәк. Мондай рейдларны инспекторлар бакча сезоны тәмамланганчы даими рәвештә уздырачак. Шторм кисәтүләре вакытында янгын чыгу куркынычы тагын да арта, ди белгечләр. Из-за усиления ветра, то есть возможно, значит, переброс. Көчле җил аркасында ут чаткылары күрше бакчаларга күчәргә мөмкин. Бу исә зур янгын чыгуга сәбәпче була ала. Мишләре булганнарга да саграк эш итәргә кирәк. Балалар каникулда, шуңа күрә әти-әниләр күз кулак булсын. Республиканың баш автоинспекторы эшеннән китә. Бу хакта ул журналистларга матбугат конференциясендә хәбәр итте. Рифкат Миниханов бу вазифаны 20 елга якын башкарды. Эштән китүнең сәбәбен ул закон таләпләре белән аңлатты. Эчке эшләр идарәсендә хезмәт итү турындагы закон буенча хәрби хезмәттә бары тик 55 яшькәчә генә эшләргә ярый. Рифкат Минихановка быел 61 яшь тулды. Әлегә республиканың баш автоинспектор вазифаларын 40 яшьлек полковник Ленар Габдурахманов башкарачак. В законе четко прописано. Законда полиция полковниги эчке эшләр идарәсендә 55 яшькәчә генә эшли ала дип әйтелгән. Әмма җитәкчелек рөхсәте буенча мин ЮХИДИ идарәсенең 80 яшьлек юбилеен уздырганчы эшләдем. Республиканың баш автоинспекторының одашы да сынатмый. Шәһәрдәшебез Эльвир Миниханов Мәскәүдән тагын җиңү белән кайтты. Ул Казанда эшләүче хезмәттәше Роберт Кривоногов белән Татарстаннан донын яклады. Алар автомобиль йөртү буенча ярышларда Россия күләмендә 3нче урын алды. Ярышларда илнең төрле почмакларыннан 138 кеше катнашты. Герой инспектор белән хәбәрчебез очрашты. Эльвир Миниханов Мәскәүдән әле кичә генә кайткан, шундук яраткан эшенә дә чыккан. ЮХИДИ идарәсендә ул 9 ел эшли. Тырыш хезмәткәрне еш кына төрле бәйгеләргә җибәрәләр. Россиянең иң яхшы инспекторы 1 ай элек бүләккә автомобиль дә отты. Әмма ярышлар бүләк өчен түгел, үзем өчен кирәк, ди Эльвир Миниханов. Соңгысында ул 1 чакрым 200 метр араны 5 минут эчендә йөгергән. Йөгергән вакытта төз итеп атарга да кирәк булган. Анысында да сынаттырмаган. Бу күнекмәләр барысы да эштә кулланыла, ди инспектор. Төнне эшләгәндә безгә исеркләр артыннан йөгрәсе була, машина куганда, розыста булган машиналар куганда. Бу ярышта 1200 метр йөгергә кирәк булды. 2 тапкыр огневой рубежда атырга кирәк булды. Татарстан командасына Казаннан Роберт Кривоноговны һәм 2 чаллы егетен сайлап алганнар. Шәһәрдәшебез Эдуард Зайцев резервтагы катнашучы буларак барган. Шәһәрнең баш автоинспекторы чаллылар юкка гына республикадан якламый ди. Инспекторларны эшкә кабул иткәндә үк сайлап алалар. К нам приходят не блатные какие-то сотрудники. Безгә эшкә танышлары аша килмиләр, хезмәткәрләр эшче гаиләдән. Урнашырга килгәндә үк физик яктан әзер булуларына игътибар итәбез. Минем бүлмәдә турникта тора, сынап карыйм. Интеллектуаль яктан тикшерер өчен дә сораулар биреп тикшерәбез. ЮХИДИ идарәсенә бары тик хәрби хезмәттә булганнарны гына кабул итәләр. Белемнәрне тиз үзләштерә алуы да югары бәяләнә. Нәкъ шушы сыйфатлар аркасында чаллы инспекторлары ил буенча көчлеләр рәтендә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Спас ярминкәсе тәмамланды, анда катнашкан осталар һаман да Алабагада әле. Дәүләт музей тыюлыгында Каргополь уенчыгы исемле күргәзмә бара. Картиналар тугып ясалган полослар һәм балчыктан эшләнгән уенчыклар ерактан китерелгән. Күргәзмәгә кадәр бу экспонатлар 2000-нән артык чакрым араны узган. Алар кызыл балчыкка бай булган төбәктән, Каргополь шәһәреннән килгән. Уенчыкларда рус милли традицияләре саклана. Әкиятләрдә очрый торган аюлар, шунада баручы яшь парлар. Белгечләр Каргопольдан китерелгән уенчыкларны аеру җиңел ди. Для нашей игрушки Безнең уенчыкларда борынгы элементлар кулланыла. Аеруча элекеге чор уенчыкларында мондый орнаментлар күп очрый. Кояш нурлары, тишелеп килүче орлыклар сурәтләнә. Күргәзмәдә Каргополь уенчыгының тарихы белән дә танышырга мөмкин. Белгечләр бүгенге көндә аны ничек ясаганнарын да сөйләргә әзер. Сувенир тарихы белән балалар да, олылар да кызыксына. Мне было интересно ее посмотреть, как... Миңа бу экспонатлар белгеч буларак кызык. Каргополь һәм Дымка уенчыклары тугандаш кебек, аларның тарихы үзенчәлекле. Каргополь уенчыгы күргәзмәсе Алабуга дәүләт музее тыюлыгында 5 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Музей Алабугада, Казанская урамы 24-нче йорт адресы буенча урнашкан.
Шоллыға 86 ел тулды. 10 августа ертеге бұл айдан һәр бір районда бәйрәм шаралары оештырыла. Энтузиастлар бульварында Шишмә халыклар дуслыгы йорты иҗат коллективлары чыгыш ясаячак. Комсомол районында бәйрәм шаралары көндезге 2-дә Кыңгыраулы күпердә башланачак. Биредә төбәк ара этник фестиваль һәм рәссамнар күргәзмәсе оештырыла. Бер үк вакытта шаралар КАМАЗ мәдәният сарае каршында үтәчәк. Анда КАМАЗ мастер автомобильләре һәм кул эшләнмәләре күргәзмәсе тәкъдим ителәчәк. Һөнәрчеләрдән мастер-класслар мөмкин булачак. 16 сәгатьтә Җиңү паркында Чаллы ТВ һәм Күңел радиосы ярдәме белән концерт программасы оештырыла. Биредә шулай ук шәһәрдәшләр арасында танылган карнавал киемнәре бәйгесе дә булачак. Быел безнең 70 кеше бу бәйгедә катнаша. Анда безнең иң бәләкәй катнашучы ул 2 яшьлек бер малай инде һәм 90 яшьлек безнең яраткан инде хатыбыз бөтен чараларда актив катнашып йөри. Сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз, мин сезнең белән сау булашам, кичләрегез имин үтсен.